Ягулык сезоны башланганнан бирле Казанда сирим газы белән агулануның 13 очрагы теркәлгән. 27 кеше зыян күрә, шуның 10-сы балалар. Бәхеткә, барысы да сау-сәламәт. Барлык күңелсез очракларда газ колонкасы урнаштырылган йортларда килеп чыккан ди белгечләр. Яңа ел ялларында сирим газы белән агуланучылар тагын да артырга мөмкин. Чөнки кешеләр өйдә була, газны ешрак кулланачаклар. Шуңа гади кагыйдәләрне онытмау зарур. Нужно просто своевременно проветривать помещение. Бинаны вакытында җилләтергә кирәк. Уранда бик салкын булса да берничә минутка тәрәзәне ачып алырга кирәк. Тәрәзәләр ябык булганда газ тулысынча янып бетсен өчен һава җитми. Шуңа сирим газы җыела. Сирим газы чыкса, ул аска төшә. Беренче булып балалар һәм йорт хайваннарына тәэсир итә. Аның белән агулану бик тиз, 15-20 минут эчендә үлемгә китергә мөмкин ди белгечләр. Но вот у нас есть люди, поборники красоты, которые... Еш кына кешеләр матурлык өчен вентиляция каналын һәм газ колонкасын үй җиһазлары белән каплый. Бу зур хатам, ябык шкаф içенә һава керә алмый. Когда стоит она в шкафу, в закрытом, Һава йөрү каналын кәгазь куеп тикшереп карарга кирәк. Ул ябышып калырга тиеш. Күп фатирларда газ плитәсе өстенә өстәмә җилләтү җиһазлары урнаштыралар. Ул еш кына һава йөрү каналына тоташтырыла. Бу дөрес түгел ди белгечләр. Чөнки су җылыту колонкасын, газ плитәсен һәм өстәмә җилләтү җиһазын бергә эшләткәндә төтен чыгу юлы тиешенчә суыртып өлгерми. Аның тарту көче аз була. Нәтиҗәдә агулы газ бүлмәгә чыга. Узган шимбәдә хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Рөстәм Миңнеханов бу мәсьәләгә җитди игътибар бирергә кушты. Газовым и жилищным службам необходимо регулярно проводить проверки подключений абонентов к сетям, технический осмотр газового оборудования и систем вентиляции. Органам власти на местах следует обеспечить контроль за надлежащим исполнением работы обслуживающих организаций. К сожалению, часто причиной таких трагедий становится человеческий фактор. Важно усилить разъяснительную работу с населением о недопустимости небрежного обращения с газом. Быел Татарстанда сирим газы белән агулануның 48 очрагы теркәлгән, 99 кешенең сәламәтлегенә зыян килә, 50-се балалар, 2 олы кеше һәм 1 бала һәлак була. Әгәр колонкалар сафтан чыккан икән, аны үз белдегең белән алыштыру тыела. Кышкы чорда агулану очрагы күбрәк, шуңа да морҗа һәм вентиляция каналларын түренә карап елга 1 яки 4 тапкыр тикшергә тиешләр. Газ җиһазларын елга 1. Чулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.